чираттагы кытлау хатын без зур Ширкле авылыннан алдык. Бугын үзенең матур туган көнен мөхтәрәм якташыбыз Биктимиров Тукфат Кабирович каршылый. Ә инде күптән түгел шундый ук гомер бәйрәмен 28 сентябрьдә аның тормыш иптәше Биктимирова Равиля Умяровна да каршылаган. Икеләтә шатлык китергән. Матур көздә кытлау хатын безгә Ширкле авылыннан кызлары Зөлфия, кияүләре Али, оныклары Лилия, Илхам, Әминә Мавлютовлар гаиләсе язганнар. Безнең якын кешеләребез икесе дә Николаевка районының Татар Сайман авылында дөньяга килгәннәр. Авыл урта мәктәбен тәмамлап, икесе дә Ульяновск шәһәренә белем алырга киткәннәр. Әтиебез педагогия институтына, әниебез медицина көллиятенә укырга керә. Элеккеге заманнарда билгеле булганча, юллама белән кемне кая эшләргә озата булганнар. Әтиебезгә Тепловка авылына укытучы булып эшләргә барырга туры килә. Шул арада ул мәктәп мөдире булып та 2 ел эшләп өлгерә. Ләкин аны Ширкле авылына күчерәләр. Анда 9 ел мәктәп директоры булып эшли. Соңыннан 20 ел район мәгариф бүлеге җитәкчесе булып хезмәт итә. Бүгенге көндә кабат үз авылыбызның мәктәбендә директор булып эшли. Әтиебез мәгариф тармагына 42 ел гомерен багышласа, хезмәт ветераны исеменә лаек булса, әниебез 37 ел гомерен халыкка багышлап, бүгенгесе көнгә кадәр медицина тармагында эшли. Көнме-төнме дигәндә кеше сәламәтлеге сагында тора. Икесе дә алар авылда гына түгел, район күләмендә дә дан, абруй һәм хөрмәт казанган кешеләр. Мәхәббәттә гаилә корып, 2 балаларын дөньяга тудырдылар. Ләкин язмыш дигәннәре аларга гел матур елмаеп кына тормый, кара көннәрдә татып тора. Шәшәк атып яшәгән чагында уллары, яраткан энем 25 яшендә юл һәлакәтендә вафат була. Бу әтиәнием өчен олы бер фаҗига булды. Бер кайчан да онтылмаслык авыр кайгы һәм югалту бар гаиләбезне чорнап алды. Әтиәниебез хакында нинди сүзләр әйтеп булырсың? Билгеле булганча, бары матурларны гына. Чөнки алар безнең өчен генә түгел, ә бик күп райондашлары өчен дә үрнәк гаилә. Алар гомердә дә бер-берсенә начар сүз әйтмичә, гел аңлашып, матур яшәп киләләр. Без дә эш яраткан оныклары да аларны нык кадерлибез. 2 фәрештәбез, сыкланырлык газизларыбыз безнең. Раббым үзе сезгә озын-озак гомерләр бирсен. Картлыкка бирешмичә, бар кешегезне, җылыгызны, бу тормышны якты итәр өчен багышлап, алда да яшәгез. Без дә сезнең йөзегезгә кызыллык китермичә, сездән үрнәк алып, алга атларга тырышырбыз. Әти, әни, 2 фәрештәбез каршылады туган көннәрен. Бала оныклары эзли бүген сезгә диеп матур сүзләрен. Аз булыр күк ниләр теләсәк тә, сез бит лаек иң яктыга. Өйрәттегез безне гомер буе бары изге, бары яхшыга. Әти дисәк, нык таяныч сиздек. Әни дисәк, күңел җылынды. Сезнең гомерегез онтылмаслык матур бер җыр булып сузылды. Бәхет тели бүген бар якыннар. Кайгылар ул бүтән килмәсен. Сезнең өегезнең кайдалыгын картлык дигәннәре белмәсен. Кадерле кодаларына җылы теләкләрен салкын Санкт-Петербург шәһәреннән Фахриддиновлар гаиләсе, Галия, балалары һәм тормыш иптәше белән дә бик теләп җиткерәләр. Кадерле кешеләребез, без дә бүген сезгә олы ихтирамыбызны белдереп, матур теләкләр җиткерергә булдык. Гомерегез кат-кат укыр өчен язылган китап сыман. Бик күпләре сезнеңчә булдыра да алмаслар иде. Армый-талмый, хезмәттә булып, бу якты дөньяга күпләргә элгесез. Алда да, исәнлектә, саулыкта,
туганнар сыман аралашып яшик. Безнең киленебез, кызыгыз Зөлфия өчен дә аерым бер зур рәхмәтләрне зур гаиләбез исеменнән җиткерәбез. Картлык көнегездә иманлы булып, үз аягыгызда матур яшәгез. Кодаларга матур бәйрәм алып килде көз көне. Кода белән кодагыйның шул айда туган көне. Аларны ихластан котлап, телибез бары шатлык. Көтеп торсын иде алда бары тик матур картлык. Теләкләргә үреп әле күркәм җырда юлларбыз. Җыелышып барыбыз да сезне бүген котларбыз. Хөрмәтле Тукфат Кабирович һәм Равила Умяровна, бар якыннарыгыз сезгә дип ихластан теләгән теләкләре чынга ашсын. Җырны әйдәгез бергәләп тыңлыйбыз. Başlanğan Əti əli Cana yaxın süzdülər Əti əli Uçar qanatlar İstənigənə Bulub yaşagız deyib Көңілгəyim qat-qat abatlar Əti əli Cana yaxın süzdülər Əti əli Uçar qanatlar İstənigənə Bizning